Берсе тише, икенчесе эритеп ябыштыра. Зәйнең политехник күллият студентлары махсус хәрби операциядәге ир-егетләр өчен җылыту мишләре ясыйлар. Бу эшне тиздән эритеп ябыштырушы дипломын аласы 3нче курс егетләренә ышанып тапшырганнар. Окопларда күчереп бертергә була, авыр түгел, җиңел. Соляркада эшли, чәй җылытырга була, ашарга пешерергә була. 50 квадратный метр получетны җылыталар. Соляркага экономия, утын эзлисе юк. 3нче курс студенты Дамир Мәрдәнов эшне зур җаваплылык белән башкара. Эритеп ябыштырырга да остара, изге күмәк эштә дә катнаша. Приятно нам. Ну, все равно, как бы наши старания, наша работа. Если это будет кому-то помогать, это очень хорошо. Мондый мишләр җиңел һәм уңайлы, авырлыгы 5-6 килограмм. Бер урыннан икенче урынга күчереп йөртергә дә була. Иң мөһиме төтенсез эшли. Ризык җылыту шул ук вакытта юеш киемнәрне киптерү өчен дә кулланырга мөмкин. Менә монда дистопливо, солярка саласыз. Ну, горелка белән поджигаете, моннан у кабана, и моннан дымоход, и моннан чыгып китә. Ә моннан тип җылылык чыга. Зәй политехник күллияте хәрбиләребез өчен актив ярдәм итүчеләр рәтендә моңа кадәр 11 буржуйка әзерләп җибәргәннәр. Бер атна эчендә 16 кечкенә мич ясарга ниятлиләр. Материал белән исә хәйриячеләр булышлык итә. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.